Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бу Азатлык радиосында Идел буенда 100 ел элек булган ачлык фаҗигасына багышланган подкастның икенче чыгарылышы. Подкастның беренче чыгарылышы ачлык фаҗигасының Татарстанга йогынтысы турында булган иде. Аны сез Азатлык сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрендәге аккаунтларында, YouTube-та тыңлый аласыз. Бу юлы Башкортстандагы хәлләр турында сөйләшербез. Әлеге подкаст Идел буенда ачлык фаҗигасын төбенә төшеп өйрәнүче тарих фәннәре кандидаты Наил Усманов ярдәмендә әзерләнде. Алып баручы мин Эльвира Гарипова. Мен 1919 елның февралендә хәзерге Пермь, Чиләбе, Оренбург өлкәләренең кайбер районнарын биләүче кеше Башкортстан җирләре советлар ягына чыга һәм мартта Башкортстан автономияле Совет социалистик республикасы төзелә. Әлеге территорияга Уфа губернасы керми, ул басырга 1922 елда кушыла. Кеше Башкортстан җирләрендә ачлык 1920 елның языннан ук башлана. Ә инде 1921 елга хәлләр тәгаен авырлаша. 1921 елда Башкортстанда урыс хуҗалыклары 1 десятинә җирдән 3-4 пот, ә башкорт җирләре 10-20 фунт ашлык ала. 3 пот 50 кило дигән сүз, ә 10 фут 4 кило, ягъни башкорт хуҗалыклары 1 гектардан 4 кило ашлык алган. Это, конечно, очень мало было, и это абсолютно не хватало для того, чтобы продержаться там какое-то время. Собственно говоря, голод был и в 20-м году, особенно он в Башкирии стал проявляться и по заявлениям чекистов принимал уже массовый характер даже в апреле, где-то весной, марте-апреле 1920 года. Ну, конечно, совсем плохо стало это уже вот осенью, даже летом осенью 21-го года, но тут еще прибавилась холера. И даже смертность от холеры, например, вот в это время осенью 21-го года, она была больше, чем смертность от голода. Все-таки население частично за счет суррогатов, скажем, до зимы держалось. Башкортстанда да ачлыкның төп сәбәпләре дип тарихчылар корылыкны, продразвездка планын атыйлар. Моннан тыш ватандашлар сугышы да зур йогынты ясаган. Наил Усманов сүзләренчә, Башкортстанда җирле хакимият 9 тапкыр алышынган, башкорт кантоннарына әле кызыллар, әле аклар кергән. 1921 елда Башкортстан биләмәләре аша гражданнар сугышының французыгы үтә. Акларның да, кызылларның да халык мөлкәтен талау һәм башка җинаят очраклары күпләп теркәлгән. Мәсәлән, хөкүмәт комиссиясе үткәргән исәпләүгә ярашлы, 3 кенә кантонда да Тәмьян Хатай, Бөрьян Тәңгәүер һәм Кыпчақ Жете руларында 100 мең йорт хуҗалыгы зыян күргән. 5 меңнән артык хуҗалык юк ителгән. 3 меңгә якын йорт нигезенә кадәр җимерелгән. 50 мең кеше бөтенләй ашлыксыз калган. Мал туарларының күп өлеше сугыш елларында тартып алына яки 1920 елгы корылык аркасында ачтан үлә. Башкортстанда 1918-1921 еллардагы крестьяннар күтәрелеше, шул исәптән Бөрьян Тәңгәүер, Борай һәм Карагыш явы күтәрелешләрен бастыру башкорт халкына карата киң күләмле террор, талау, мөлкәтне конфискациялау, азык-төлекне тартып алу белән бергә үткәрелә, дип яза тарихчылар. Мең 1921 елда әле җитмәсә холера шире дә тарала башлый. Баштарак республика җитәкчелеге менә шул холера ширенә күбрәк игътибар бирә. Ачлык арткы планда кала. 1921 елның 19 апрелендә Иосиф Сталинга шәхси әңгәмәдә Башкорт АССРның хәрби эшләр буенча халык комиссары Муса Мортазин республикада килеп туган азык-төлек проблемасы хакында хәбәр итә. Әмма автономия халкына бернинди дә ярдәм күрсәтелми. 1921 елның 22 маенда Башкортстан Үзәк башкарма комитеты рәисе Шәхид Ходайбирдин РСФСРның наркомпрот, наркомнац һәм РКПБ Үзәк комитетына телеграмма җибәрә. Анда республикада ачлыктан халыкның даими үлүе, ачыгучыларның саны 200 меңнән ашуы һәм 3 айга 200 мең пот ашлык кирәклеге турында языла. Ләкин бу үтенечтә үзәк хакимиятләрнең игътибарыннан читтә кала.
Шулық елінің 2-ші июнінде Башқұрт асырындағы наркомнат вәкілі Шариф Манатов Мәскеуге Владимир Ленинға республикада келіп туған құтылғысыз хәл һәм автономия ашығушыларына ашығыш рәуіштә ярдәм итәргә кирәклеге турында хәбәр итә. Әммә үзәк хакимиятләр янә ярдәмгә ашыҡмый. Оннары 22-ші июнде Мәскеу ауыл хужалығы жәмғиәте қорамағында ашығушыларға ярдәм итүші комитет «Всераспамгол» ұйыштырыла. Ләкин күп тә үтмей, комитет таратыла, ә оның әғзалары қолға алына. 1921 елның 18-ші июлінде ниһайәт ашлыктан интегүшләргә ярдәм комиссиясы ойыша. Россияның башка губерналарыннан ярдәмгә өмет була, ләкин башка төбәкләрдә дә хәйерчелек хөкем сөрә, ярдәм итәргә ашкынып торучы булмый. Ашлыктан иң зыян күргән районнар дип Наил Усманов шул кеше Башкортстан җирләрен, хәзерге Башкортстанның көньягын атый. Ул якларга ярдәмне алып барып җиткерүдә авыр булган. Аннары башкортларның ашлык үстерүе, бакча карата тәҗрибәсе дә әз булганлыктан, азык-төлек запаслары әлләни булмый. Бу да ни өчен башкорт районнарында ачлык көчлерәк була дигән сорауга җавапларның берсе ди Наил Усманов. И вот особенно тяжело, конечно, вот кантоны южные Башкирии страдали. Ну, собственно говоря, до туда и довести помощь было очень трудно. Ну и население не имело особых, так сказать, особого опыта разведения огородных хозяйств. И поэтому, в общем-то, продовольственные запасы у нее были очень ограничены. Башкортлар 19-нчы гасырда да әле күчмә яки ярым күчмә тормышы белән яшәгән. Җир эшкәртергә өйрәнү өчен күп еллар кирәк ди ул. Өстәвенә патша чорындагы колониаль сәясәт һәм инкылаптан соңгы хәлләр аркасында башкорт җирләре Үзәк Россиядан күчеп килүчеләргә бирелгән. Һәм башкортлар ашлык үстерү өчен яраклы урыннардан җибәрелгән. Шул сәбәпле җирләр кертә белгән очракта да алар зур ашлык җыя алмаганнар. Ну, надо иметь в виду, что башкиры долгое время были исторически так уж кочевниками и, или полукочевниками. И, скажем, в 19 веке даже. И навыки вот такого земледелия, для того, чтобы приобрести навыки земледелия, и в том числе вот огородничество, нужно было, конечно, достаточно длительное время. Ну и также так уж получилось, что колонизаторская политика в свое время царизма, то и некоторое время даже после революции, как-то башкирские земли занимались переселенцами из Центральной России, и, в общем-то, они были отодвинуты в очень неудобные, скажем, места для занятия вот, землепашеством. В том числе и вот по этой причине не могли они просто заниматься, вот даже если бы хотели, наверное, не могли получать, скажем, хорошие урожаи и заниматься действительно огородничеством. Наил Усманов сүзләренчә, шәһәрдә ачлык ул кадәр куркыныч булмаган. Продразведка вакытында җыелган товарлар түрәләр арасында бүленеп беткән, азмы күпме эшчеләргә дә тәтегән. Большевиклар эшче класска ныграк игътибар биргән, бирәк тә шәһәргә ярдәм итәргә кирәк дип барган дип сөйли тарихчы. Бер заман шәһәргә авыллардан ачлар килә башлый. Шәһәр кешеләре хәтта аптырап та куя моңа. Ашлар инде шул кадәр хәссезләнгән була, барган җирдән ятып үләләр. Уфада ашлар белән, аларның мәйтләре белән тула. Ашлыктан интеккән халык Башкортстан шәһәрләренә генә түгел, Сибиргә, Ташкентка да чыга. Кайберләре күзләре кая карый шунда китә. Наил Усманов бер тарих сөйләде. Уфа губернасының бере иязындагы бер авылда яшәүче кешеләр Америка ярдәме турында ишетеп кала һәм бөтен авыллары белән шул американ эзләп китә. 1922 елның язы апрель айы була ул. Бер вакыт юлда көчле буран чыга һәм бөтен кеше шул буранда туңып, азашып һәләк була. Шул вакыттан бирле язгы буранларны ул җирләрдә Америка бураннары дип атыйлар. Крестьяне некоторых деревень у нас вот в Бирском тогда уезде Уфимской губернии, когда узнали, что где-то оказывается помощь, целая деревня снялась. Значит, и пошла вот в таком неизвестном направлении, потом по пути ее застал буран, и это было где-то в апреле месяце, вот апрель месяц 22-го года, если не ошибаюсь, и вся эта деревня погибла, и с тех пор вот в этих местах у нас на северо-западе Башкортостана эти метели называют Америка-буранары. Да, у меня студенты, вот несколько районов, которые, значит, здесь живут, я вел спецкурс, где говорил о международной помощи, и они вот рассказали, что слышали
от своих, значит, ну, бабушек и так далее, что вот такой бураны, вот эти весенние, которые неожиданно появляются, называют Америка буранары, и вот они рассказали, что жители, вот не выдержав голода, пошли вот, ну, в неизвестном направлении, что ли, и вот искать вот эту Америку, ну, не совсем грамотные люди были, но я думаю, вот это они слышали просто, что где-то оказывается помощь, и вот пошли искать, и вот и во время этой метели весенней, несколько неожиданной, все погибли. Башқұртстанда ашлықтан көпме кіші өлгенсің. Бұл саннар түрлі дей Усманов, шынки ватандашылар соғышында юғалтулар білен қошылады. Башқұртстан тарихшылары ватандашылар соғышында 700 мін кіші, ә ашлық шырында 300 мін кіші өлген деп саны. Анайл Усманов ашлық шырында көбірек кіші хәлек болған деп фаразлы. Ол вақытта кіші Башқұртстанда 1 миллион 200 мін кіші яшаған деп есеплене, ә Уфа губернасында 2 миллион тересі. Башқұрт татар халқының юғалтылары 30% болған деп санала, ә барлығы 22% тәшкел еткен дейлі. Бұй юғалтыларға үлішілергіне түгіл, шылайық Башқұртстаннан кетушілер де кірі. Тарихшы Ирик Акманов 1921-1922 жылдардағы ашлық мақсус ұйыштырылған деп язып шыққан еді. Бірінші дүния соғышынан соңғы хайыршілік, яңа хакимиятның халыққа қаршы азық түлік саясаты, табиғат байлықларын дәулетке тартып алу. 1920 жылда ашлық болмау һәм 1921 жылда құрылық ашлықның төп себепләре түгел. Бір шексіз 21-22 жылға ашлық мақсус ұйыштырылған Голодомор сифатында болған деп язды ол Ватандаш журналында шыққан мәқаләсендә. Тарихшы Наил Усманов исә бары тик башқұртларына яки татарларына гына үтергә теләгәннәр дигән сүзләр белән килешми. Ул Гувер исемендәге Соғыш, тынычлык һәм революция институты архивында эшләгәндә бер ничә документка тап була. Анда Башкортстанда эшләгән бер американ сүзләре китерелә. Башта американнар тимер юл буенда урнашкан авыл шәһәрләргә генә ярдәм итәргә теләгән, чөнки үзләре йөкне бушату һәм таратуны контрольдә тотарга уйлаган. Кеше Башкортстанда тимер юл булмаган. Әмма үзәк хакимият басымы белән американнар ярдәмне башкортлар күпләп яшәүче кантоннарга да җибәрергә мәҗбүр булган. Татарстанда да шундыйрак хәлләр булган дип сөйли Усманов. Юллар булмаса да хакимият сорау белән ярдәмне бөтен авылларга җибәрергә тырышканнар. На эту, да, эту тему писали и некоторые другие башкирские авторы и журналисты эту тему поднимали. Конечно, там тоже проблемы были. Особенно, знаете, вот весной, в апреле, когда все начало таять, когда, собственно говоря, ну, дорог как таковых вообще не было ни в Башкирии, ни в Татарии, да, но все-таки вот до дальних аулов все равно старались эту помощь довести. И, в общем-то, это, опять же, скажу, что на этом настаивало центральное правительство. Что касается вот этих заявлений, то, значит, они, ну, носят, я думаю, такой спекулятивный характер. Шулайда башқұртларының нығырақ зиян көруін таны Наил Усманов. Нешін дегенде да ол жиз национальности хабаршысының сөзлерін кетірі. Бұ хабарші Идел бойында ашлық вақытында мен шушы жерлерде юри һәм Башқұртстанға да килә. Аннан соң ол былай деп язып шыға. Башқұрт халқы шундай ашлық азаплары кешіре, хатта аның алдында Идел бойындағы бүтін құтышқыш хәлләр тоныкланып қала. Әлеге сөзләрін әлбәттә Таби Василевский әйткән диләр, ләкин шынлықта ол бұл сөзләрін қабатлаған ғына ди Усманов. Милләтләрне айыру ишрағын Усманов Саратов өлкәсендәге Александровгай ауылында таба. Архив документларына қарағанда американнар ашлықтан интегүшеләр исемлеген сұрый. Шунда исемлеккә жерле хакимият татарларны кертми калдыра. Американнарның моңа ашулары чыга, ди Усманов. Тарихчы Наил әфәнде белән без кышаушаучылар турында да сөйләштек. Әйе, анда ишраклар чынлап та булган. Фактлар, документлар, хәтта фотолар да саклана. Алай гына да түгел, кайбер җирләрдә халык хакимияткә мәйтләрне ашарга рөхсәт сорап мөрәҗәгать тә иткән. Потому что люди умирали, они также мёрзлые трупы куда-то складывали, скажем, в сарае, там они так лежали, а люди голодали и вот просили, что, ну, не хотели как бы закон получается нарушать, хотели, просили официальную такую официальное разрешение, чтобы разрешили поедать трупы. В Башкирии надо сказать, что даже был специальный принят декрет, что ли, где вот, ну, речь шла о том, что вот каннибализм.
имел место и достаточно много. И такие факты зафиксированы, и в том числе эти факты были зафиксированы и иностранцами. Бүгін Идел бойында болған ашлық фажиғасын дәулет дәрежесінде іске алмасқа тырышалар. Ләкин Айл Усманов фикірінше, нәқ мінә бүгін бұ хақта сөйлергә керек. Кішіліклілік үрнәгі турында сөйлергә керек, бірінші ширатта дейіл. Америка бик зур ярдәм күрсәткән, гәрше ул да советлар дәүләтен танымаған, әммә аш ширли балаларға, өлкәннәргә ярдәм итү мөмкинлеген тапқан дейіл. Сейчас, да, старается не говорить, но мне кажется, что вот, наверное, сейчас как раз нужно говорить, что в самое такое тяжелое время, но все-таки тогда тоже такая конфронтация была. И тогда, кстати, Соединенные Штаты Америки не признавали, вообще не признавали советское государство. Тем не менее, они нашли возможность вот оказать помощь бедствующим людям. Идел бойында ашлық темасына бағышланған подкастларының бұл екінші шығарылышы болды. Тарихшы Наил Усманов білен ашлық фажиғасының Башқұртстанға яғынтысы тұрында сөйләштік. Келесі эпизод Америка, Түркия һәм башқа шетелдерінің Татарстан һәм Башқұртстан халқына ашлық уақытында ярдәме тұрында сөйләшірбіз. Мен Эльвира Гарипова сіздің білен сау болашам. Біздің подкастларыны сіз Азаттықтың бүтін социал шілтерлерінде, Телеграмда, Яндекс Музыка, Spotify, SoundCloud кібік музыкаль платформаларда, Google подкастта таба аласыз.